Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шүпшар, пычрак стеналар һәм баскычлар. 51-01 йортында яшәүчеләр подъездларны үзләренә юарга туры килә дип зарлана. Коточкыч фаҗига бөтен шәһәрне берләштерде. 10 ел элек педофил кулыннан Василиса Голицына һәлак булган иде. Бүген шәһәрдә аны искә алдылар. Дуңгыз оясында яшәгән кебек, 51-01 йортында яшәүчеләр подъездның начар торышыннан зарланалар. Чаллы халкы берничә тапкыр идарәче компаниядә гаризалар калдырган, әмма хәл үзгәрми. Бу урынга безнең төшерү төркеме барды. Подъездда шүпшар, пычрак стеналар һәм баскычлар. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә, җыештыручыны алар күптән күрмәгән. Шуңа күрә аларга еш кына подъездларны үзләренә юарга туры килә. Торак коммуналь хезмәтләре өчен исә вакытында түләнә дип дәгъва белдерә чаллылылар. Җәйкене менә бер тапкыр звайттым, көзгене звайттым. Менә бер атна элек звайттым. Теге җәйкене звайткә җуганнар я. Әле менә һаман юк. Менә күршеләр жудылар икесе, яктагы күршеләр. Менә теге атнада. Ананда чистарак. Совсем не убираются. Редко, очень редко. Вот в этот раз мыл сама полы. Наверное, последний раз убирались где-то ближе к осени. А так нет. Я свою убираю площадку. Раньше раз в месяц убирали. Да. А сейчас нет такого, да? Нет, этот месяц нет. Я не видела, что кто-то убирал. Йорт карамагында булган идарәче компанияда киресенчә дымлы җыештыру график нигезендә башкарыла дип ышандыралар һәм аны кабат үткәрергә вәгъдә иттеләр. 58-й подъезд жилого дома 5101 убирается бригадным методом. Уборка запланирована до 3 февраля. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә, подъездлардагы чисталык һәм тәртип коммуналь өлкә хезмәткәрләренә генә түгел, ә халыкның үзләренә дә бәйле. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Парковка урыннары булмау бу көн үзәк мәсьәләне үзәк районда яшәүчеләр күтәрде. Җавапны администрация башлыгы тотты, чаллылыларны тагын нинди проблемалар борчый һәм иң мөһиме, алар хәл ителерлекме? Бу хакта Айзилә Шәймөхәммәтова материалында. Җир асты юлларында һәм җәмәгать транспорты тукталышларында буялган диварлар, ватылган видеокүзәтү камералары һәм башкалар. Соңгы вакытта Чаллыда вандализм актлары ешайды. Тәртипсезләр кулыннан күптән түгел ремонтланган парклар һәм скверлар зыян күрде. Һәм бу чаллылыларны борчый. Алар бу хакта халык белән очрашу вакытында сөйләделәр. Чтобы люди соблюдали то, что для них построено. Вот, например, дети вот сейчас пишут на окнах, на дворах, там, во дворах, на различных будках, допустим. Это же недопустимо, это же некрасиво, это все нарушение. Вандализм проблемасы әлегә хәл ителмәсә дә башка юнәлештә эшләр алып барыла. Әйтик, күп еллар дәвамында автомобильчеләрнең баш авыртуы, парковка урыннары булмау. Моннан тыш кайбер машина кую урыннары ябылды. Глобальные проблемы, я бы сказала, конечно, недостаточно в городе парковочных мест, но программа «Наш двор» постепенно решает эти проблемы. И тоже с каждым годом наши дворы расширяются. Бу һәм башка сорауларны Чаллы халкы турыдан-туры хезмәт күрсәтүче оешма һәм предприятие хезмәткәрләренә бирә алды. Үзәк район хакимияте башлыгы фикеренчә, бу очрашулар кирәк. Алар проблемаларны тулысынча анализларга һәм чишелеш табарга мөмкинлек бирә. Все вопросы мы протоколируем. Некоторые вопросы, конечно, мы снимаем сразу, а некоторые вопросы берем в работу. В работу вопросы берем, прорабатываем, и, конечно же, у нас есть обратная связь. Мы созваниваемся с жителями. Если необходимость есть, мы даем письменный ответ, но мы все вопросы, которые заданы на этих наших встречах задаются, эти все вопросы решаются. Эдуард Фаттахов билгеләп үткәнчә, бу шәхси характердагы сораулар һәм аларның һәрберсенә индивидуаль караш кирәк. Мәсәлән, подъездны начар чистарту, домофон алыштыру очраклары һәм башкалар. Һәр проблема да язып алынды, дип ышандырдылар халык белән очрашу вакытында. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз.
Февральдан социаль төлеулер пособиялар һәм компенсациялар 11,9%-га индексацияләнде. Индексация балалы гаиләләр өчен пособияне, ана капиталын, инвалидлар һәм ветераннарга түләүләрне җитештерүдәге бәхетсезлек очраклары һәм һөнәри авырулардан социаль иминиятләштерүне, радиациядән зыян күргән гражданнар өчен компенсацияләрне үз эченә ала. Беренче балага ана капиталы күләме 587 сумга диярлек артачак, үз чиратында икенче балага ана капиталы 775,600 сумны тәшкил итәчәк. Ул чакта Василиса Голицына исеме бөтен илгә таралган иде. 10 ел элек чалу укучысын бөтен шәһәр белән эзләделәр. Алар арасында укытучылар, студентлар, эшчеләр, төрле кешеләр бар иде. Эзләү башланып 5 көн үткәч, кызның үтерелгән булуы рәсми рәвештә игълан ителде. Бүген Чаллыда Василисаны искә алдылар. Ул чакта аңа 8 яшь иде. Молодежный зиратына волонтерлар белән Лилия Гатина да барды. 8 яшьлек Василиса Голицына 2013 елның 2 февралендә мәктәптә хореография түгәрәгендә шөгыльләнгәннән соң өенә кайтмый. Кыз Сидоровка бистәсендә җир асты кичүе янында югала. Сабыйны бөтен шәһәр эзләде. Барысы да кызны исән-сау табырга өметләнде. Ләкин могҗиза булмады. Эзләүнең 4нче көнендә Чаллыда яшәүче 30 яшьлек Үзбәкстан кешесе Фәрух Ташбаев кулга алынды. Аны фоторобот буенча таныдылар. Рәсем исә карга батып калган Chevrolet Niva машинасын чыгарырга ярдәм иткән трактор сүзләре буенча төзелә. Фарух Ташбаев Василиса Голицынаны үтерүен таный һәм тикшерүчеләргә кызның гәүдәсе яшерелгән урынны күрсәтә. Бу урын шәһәрдән 73 километр ераклыкта була. Кызның гәүдәсендә экспертлар күп санлы җәрәхәтләр, пычак белән яралау үзе, шулай ук җинси көч куллану билгеләрен ачыклый. Татарстан Республикасы Югары суды кеше үтерүчене гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итә. Җинаятьче бүгенге көндә Оренбург өлкәсендәге Кара Дельфин төрмәсендә. Коточкыч фаҗига бөтен шәһәрне берләштерде. Алар арасында Челны поиск Василисы төркеменең администраторы булган Екатерина Денисенко. Ел сайын волонтерлар чәчәкләр салу һәм искә алу өчен Василиса Голицынаның каберенә килә. Бүгенге көндә искәрмә түгел. Ханым безнең белән ул коточкыч көннәр истәлеге белән уртаклашты. Я посмотрела возраст ребенка и думаю, ничего себе, у кого-то такая трагедия, ребенок пропал. У меня жило тогда 3 собаки, я взяла их и пошла по 10-му комплексу, все обошла. Думаю, мало ли, может, заигрался ребенок, где-то играет. Потому что я поняла, что на ГЭСе пропала она. Вот, не нашла, вернулась. Потом увидела, что ссылку дали, что кто-то уже группу создал по поиску ребенка. Фаҗигали төстә һәлак булган Чаллылы Василиса Голицынага быел 20 февральдә 19 яшь тулган булыр иде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Во взрослой поликлинике номер 3 проводится исследование плотности костной ткани на рентгенологическом денситометре. Выявите остеопороз на ранней стадии. Телефон 8 960 082 88 68. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.